Җәлил, Кызыл ромашкалар. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмаеп, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте өсләренә хуш исле саф чукларын. Чәчәкләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар да бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай? Берүзе ул кызылдан киенгән. Әйттеләр, Син, синелкә, ник үзгәрдең, нишләдең? Нигә кызыл чукларың, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка. Төнне минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул берүзе сугышты 15 укчыга каршы, чигенмәде, тик танда яраланды кул башы. Аның батыр ал каны тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады Чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чугымда. Көн дә аны сагынып балкыйм мин таң нурында.